Казан сөйлей. 15 сағат 10 минут. Татарстан радио сөзінің шимбе тапшыларын давам еттірі. Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга язучы Айдар Халимның Берлинга хат дигән хикәясен тәкъдим итәбез. 2000 еллар башында магнитофон тасмасына язылган бу әсәр Айрат Арслан укуында яңгырый. Әгәренки Тайфа җиңги белән Садри Җәләл абзыйның гаилә язмышын күз алдына китерә алган булсалар, Гитлер белән Сталин икенче бөтен дөнья сугышын башламаганда булырлар иде бәлки. Әгәренки бәлки дибез, чөнки ни дисәң дә, әгәренки бәлки шул Садри Җәләл абзыйның үзен яшы 50-ны узып киткәнлектән строевойга алмадылар алуын, әмма ниндидер сукыр закон нигезендә, әллә берәр кылый писер ялгышы белән тагын хезмәт армиясына алынып, 1 ел чамасы кайдадыр Әүҗән урманнарында изгән, имгәткәннән соң тере янбалит хәлендә туган култамагына кайтарып ыргыттылар. Әмнә гаиләне кызганмады, ай-һай аямады сугыш афаты. Өрлектәй 7 улын йотты да куйды бу аждаһа. Ичмаса, Ходай Тәгалә башкаларга биргән кебек ир бала белән сирәк кенә булса да аралаштырып, кыз баласында насип итмәде бит. 10 бала һәм унысы да ир бала. Нух пәйгамбәр заманнарыннан күрелгән хәлме бу? Бу бәхет үзүк бәхетсезлекне әзерләмәгәнме? 2 ел аралаш тупылдап кына туып торган малайларның кайсы ир корына кирип, иләнеп, йорт җир торгызып, үзләре дә бала үстерә, кайсының танауына искиреп, кызлар күзли башлаган чагында гына кубарылды бит яңа ярман кыралышы. Кутуевлар нәселен бөтенләй кырыта язды бу каһәр суккан сугыш. Тумышы белән 17 елгы булып Фин компаниясыннан исән чыккан Гаделҗан һәм 20 елгы Рахимҗаннары сугышның 1 көннәрендә үк хәбәрсез югалды. 12 елгы иң өлкән Галимҗаннары исә Харьков камалышында, 14 елгы Салимҗаннары Смоленск өлкәсенең 408 биеклеге өчен барган алышта һәлак булды. 22 елгы Гарифҗаннары Польшада, Бреслауда, 24 елгы Сабирҗаннары Берлин янындагы Зиелов калкулыгында жан тәслим кылдылар. 7-ләре 26 елгы әле өйләнергә дә өлгермичә утка кергән Әхмәтҗаннарына гына җиңү көнен күрергә насыйп иткән икән. Ул әле дә ярман җирендә, алай гынамы, хатларында пышылдап кына Каракушның башкаласында, душман оясында, үзебез ашкынган җирдә кебек хәрби цензура аша үтә алган тәгъбирләр аша аңлатуынча, Берлинның үзендә хезмәтен дәвам итә. Әмма шунсы кызык, 3 пишмаклы хатның тышына Пулевей пушты 423-810 Кутуев Әхмәтҗан дип язып җибәрсәң, шушы хат Берлиндагы уллары кулына барада керә.
Кайчан бүтүнләйгә кайтачагын уллары шулай ук пышын-пышын гына аңлатырга тырыша юл араларында. Әле тиз көннәрдә генә булмас кебек. Ни өчен дигәндә, Ярман җиренең яртысын умырып алган әмрикләр СССРга яңа сугыш белән яный имеш. Әмма кырыта алмады сугыш Кутуевлар нәселен. Таифа җиңги белән Садри Җәләл абзыйның әле авылда үз канатлары астында 3 балалары, 16 яшьлек Сагыйҗан, 13 яшьлек Салихҗан һәм 11 яшьлек Кадирҗаннары бар. Хак Тәгалә исәнлек, озын гомер генә бирә күрсен үзләренә. Менә әле таң фәрештәсе канатларын җәйгән иртәнге сәгатьтә нәкъ шул 11 яшьлек Кадирҗан шәше чалгыдан ясалган үткер пәке белән кырып алынган шар башына иске түбәтәй чәпәгән, аяклары исә тезләренә кадәр чибиләп, ярмакланып беткән, өстенә кыска киндер штан, еш юлудан һәм алмашы булмаудан изрәп, мортайы беткән кызгылт киндер күлмәк кигән малай, мишнең алкымына капланып, төтен юлының иң өске, иң югары бугазыннан алсу бармаклары белән карманып, Җиде абзый арасыннан исән калган бердән-бер абзыйсы, нәкъ әнә шул Әхмәтҗан абзыйсына хат язу өчен кырым хәстәрләп маташа. Моңа кадәр инәкие аңа хатларны әйтеп яздырта торган иде. Бүген исә инәкиләре дә, абзыйлары да идә түгел шул. Менә шуңа күрә инәкие хатны үзенә язарга кушып китте. Яза алыр микән? 4нче сыйныфны тәмамласа да, хат язарлык куәте бар микән аның? Ай-һай, авырдыр, җаваплыдыр ул хат язу. Ул бит кемгәдер атап китап язу белән бер. Нәрсә языйм дигәч, көтү куу белән өйдән чыгып китәргә ашыккан инәкие, әле күзләреннән татлы таң йокысы да җуелмаган Кадирҗанның аркасыннан сөеп, «Эй, сине өйрәтәсе бармы? Син бит үзең маштыр. Бар белгәнеңне яз да куй инде шунда» дигән булды. Хатыңны көн яктысында сырлап бетер. Мин кайтып җитешмәсәм, Кәрәчинне әләф-тәләф итәсе булма. Налуг кәгазьләре арасында Әхмәтҗанга дип яздырткан гомер дугасы бар. Шуны да хәстәрләп куй, бергә җибәрербез, диде аннары кисәтеп. Хатыңны соңыннан миңа кычкырып укырсың. Әтекәеңне дә караштыр, тегендә монда китеп югала күрмәсен. Хат кадәр хат язу бурычын үз гомерендә беренче тапкыр әнисе аңа тапшыргач, малайда кеше исәбенә керү туйгысы шактый үсте, канатланды һәм ул язылачак хәбәрләрнең кайнар учагында исереп, ләззәтләнеп карасын изде. Булдырның ачык ишеге аша күренә, тышта май кояшының җылы нурлары бәпкә үләннәрен колакларыннан тартып үстерә. Һавада ике тәрәзәсе белән урамга, ике тәрәзәсе белән ян якка, бер кичкенә ватык пиаласына иске чүпрәк тыгылган мич алды тәрәзәчәге белән ихатага караган өйнең салам түбәле кыйгыннан бала чыгарып чыркылдаган чыпчыкларының гаугасы ишетелә. Чыпчык яларында да шундый ук тәрәзәләр бардыр дип уйлап алды малай. Тәрәзәсез килеш, чыпчыкның да күзе ачылмыйдыр ул.
шулык ишек аша, як-якка янтайып, кыйралып беткән, урын-урыны белән кычыткан басып киткән читәннәр, иске кайыртма абзар, аның артыннан карайып күренгән бәрәңге җире, бакча артында гына шарлап агып яткан иязе таллыкларыннан игә кайры әчесе керә. Идә булдыр аралыгында эре май чименнәре бизелдәшә. Малайга рахат иде. Берничә көнлек кенә каникулга чыккан Кадырҗанның кырымлы караларын атып бәреп тышка чыгасы, күрше малайлары белән уйнап керәсе килде. Әмма кырым кара аны җибәрми. Гүяки шушы өстәлгә кадаклап куйган иде. Кадырҗан карайган кулларын кумганнан су агызып, лакан өстендә юды һәм бүтән өйне пран-заран китереп, кәгазь табу кебек халык ара әһәмияткә ия булган мәшгулияткә киреште. Чиста, якты, шума кәгазь бите табу түгел, кайчандыр кулланылган, әмма чит-читләрендә язылмаган, төшү калган дәфтәр, хәтта иске гәзит очлыкларына кадәр киселеп алынып, бәрәңге кләендә ябыштырылып, өсте-өстенә минми юл салырлык кәгазь кисәге табуда читен иде. Шүрлектә, сикасларында күпмедер казынганнан соң ул ниһаят сандык белән мич аралыгыннан Сәгыйтҗан абзыйсының мәктәп тукшаен үстерәп чыгарды. Әмма нинди генә дәфтәрен алса да, кызганыч иде малайга. Гүя бу язуның, бу дәфтәрнең киләчәктә кирәге чыгачак кебек. Абзыйсының математика һәм матур язу дәфтәрләренең чагыштырмача чиста тышлыкларын тимер атламаларыннан айырып алды. Үз тукшаеннан әле мәктәп карасы да кибеп бетмәгән 86-нчы пиронлы ручкасын эзләп тапты да, аларны бер газиз юксыман саклык белән өстәлгә китереп куйды. Аннан өстәл астына кирип ауган түмәр урындык ишаратын тартып чыгарды. Урындыгына лап итеп утырды. Ручкасын кулына алды. Кырыш пиросын сусаган ат сыман карага сугарды. Һәм үзен хат яза башлау өчен тәмам әзер итеп туйды. Бер мизгел тын турды. Тышта чыпчыклар чыркылдаша, чыпчык балалары исә нәзек, сыйык тавышлар чыгарып сыкрана иде. Хатны башлап китү өчен иң мөһим, иң кадерле сүз җитми иде аңа. Ниһаят, ниндидер газиз фикер килгәндәй, урынында талпынды һәм күлмәгенең җиңен үскәрәк ышырып мендереп, зәңгәр дәфтәр тышлыгының иш ягына иң үске тәңгәленә Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип куйды да, күзләре ачылып китеп, танавын мышкылдата, вак кына хәрефләреннән киндерләр үрә башлады. Хат башы, языгыз каршы. Исәнме сез ки немец фашистларын тармар итеп, пулевей пуштыда хезмәт итеп ятучы кадерлеләрдән кадерле Әхмәтҗан абзыкаем. Сиңа хат язучы энекәшең Кадырҗан дип белерсең. Май айында яңа җирдән үсеп чыккан хәтфә үләннәр, һәм дә ки матур итеп ярган агач яфракларынча, һәм дә ки матур итеп аткан чәчәкләр санынча күптән күп, чуктән чук сәламнәремне иртән искән таң җилләре аша сезнең тарафларга озатып калам, һәм дә ки әрме сафларыннан тиз көннәрдә исән-сау кутылып кайтуыңны теләп калам.
һәм дә ки әтекәй инәкидән, туганнарың Сагыйҗан, Салихҗан абзыкайлардан, һәм дә ки Галимҗан абзыкайның җәмәгате Разифә җиңгидән, аларның уллары Мәгруф белән Хайдәрдән, һәм дә ки Сәлимҗан абзыкайның җәмәгате Шамсырур җиңгидән, балалары Зәлифә белән Хайрнастан, һәм дә ки Гадилҗан абзыкайның җәмәгате Сабира җиңгидән, уллары Зарифтан, һәм дә ки башка барча туган тумачалардан, күрше тирәләрдән күптән күп, чуктән чук сәлам. Сәламнарымны тәмам итеп, түбәндә язылачак сүз төркемнәренә күчәм. Кадырҗан авыр итеп сулыш алды. Беренче үр менелгән һәм сизүенчә шактый җиңел менелгән иде. Гүя аның яурыныннан тау төште. Сүзләре тезелеп кенә тора, әйтерсең, аның артында инәки басып тора һәм сүз тезмәләрен әйтеп тора. Маңгайына, җимшек борынына бәреп чыккан тирне күлмәк җиңе белән сөртеп, ул йөк түгел, бөтен дөньяны сөйрәп менгән ат сыман пошкырып һәм фырылдап, яңа биеклекләрне яулый башлады. Аның тамырларындагы каны кайный, баш түбәсендәге түбәтәе йөренә, тирләгән маңгайыннан бу күтәрелә, күзләре исә 5 чатлы йолдыз сыман ычкынлана иде. Үзебезнең хәлгә килсәк, бер көйгә дөнья көтеп, җын төтеп ятабыз. Мал-туар кышны исән чыкты, курма җитте, Біраз артып та қалды, артканын да ашаттық. Хәзер инде бір сыйыр да 2 сарык кына қалды. Буаз сарыкны Карамал базарында саттық та акчасына ашарга чүгендер алдық. Бүгенгә тамак туклык итәргә шул чүгендер дә бетте. Ашарыбызга бер нәрсә дә юк. Малайны ниндидер шауқым сукканда итте. Ул туктап калды. Арттырыбрак җибәрмәдеме? Алар өчен чит ят мәмләкәтләрдә булай да җаны үзгәләнгән абзыкайына шул кадәр хакыйкатьне ачып салырга, бу кадәр мәрхәмәтсез булырга ярыймы? Әнисе әйттереп яздырган булса, бу кансыз сүзләр аның авызыннан чыккан булыр идеме? Иң мөһиме, алар исән бит, исән. Димәк, алар ач түгел. Әле базларында берничә көнлек чүгендер дә, чәчкәннән соң калган 2-3 бидрә вак бәрәңге ишараты да бар. Малай ашарыбызга бер нәрсә дә юк дигән тәгъбирне сызарга итте, әмма сызмады. Абзыйсы әллә нәрсә уйлар. Аннан язмасы да былчырана. Булай да нақыс кәгазьдә әрәмгә китә. Ул бу җөмләне бераз гына йомшартырга, уен сүзләргә төрергә булды. Үз бөтен, тамак тук, ашарга юк дияргә дә була. Быелгы кыш ифратта җылы килде. Абзыкайлар март уртасыннан ук колхоз басуына, Халибарут кахуллары бакчаларына барып, чирек бәрәңге чукып алып кайтып, шуннан аның кәлҗимәсен күмәч итеп пешереп, тамак ялгап килдек. Кадырҗанга күңелсез, моңсу булып китте. Ишти инде ишәк шумарын булай булгач. Аның фикер җибе чыгымчы үгез кебек кайрып, әллә каялып кирип китте. Гуяның зихне үзен тыңламый, үзенә буйсынмый иде. Нидән шулай була бу? Батырлыкмы бу, әллә куркаклыкмы?
Гаделлекме, әллә сатлык җанлылыкмы? Аның һич кенә дә алар кичергән ачлык, чирек бәрәңгеләр турында язасы килмәгән иде. Әйтерсең, Әхмәтҗан абзыкайы ул хакта белми. Бик тә куандырасы килә иде аның абзыкайын. Ул куанычлы хәбәрләрне каян алырга соң? Шушы түбә кыегында чыркылдашкан чыпчыклар, баш өстендә үйрелеп безелдәгән чебеннәр турында язарга түгелдер бит. Бик тә күңелле, җанга бал булып ята торган хәбәрләр кирәк бит аның абзыкаена. Менә ул яңалык. Яңалык дисәң дә яңалык. Ничек итеп ул һаман бу хакта язмый утыра? Хәзер инде көннәр җылынды дип дәвам итте ул хатын. Быел ташу бик шәп булды. Сразу китте. Апрельнең 1-дә үк ташу ташый башлады. Ышанасыңмы? Кәркәле белән өязе сулары урамнарга чыгып, нәһәр карчыклар янында маңгайга маңгай шәкешеп кавыштылар. Малайга шәкешеп кавыштылар дигән сүз бәйләнеш бик ташады. Ул ирене белән иренен кымтып, җания ләззәт кичерде һәм Ходай Тәгаләнең мондый тел ачкычлар бирүенә шиксез куанды. Өязе ташуы кәркәле ташуын җиңеп, әрәмә очына таба алып китте. Әрәмәдәге йортлар су эчендә утырып калды. Безнең Кылтамакның да, Кашаганның да тегермәннәрен, мал-туарларын агызып алып китте. Әрәмәләрнең идән сайгакларын күтәреп атты. Үзләренә һәм малларына турыр урыны калмаганнары безнең ушка күченде. Кәгазь калындыгындагы юка гына кардан да шундый ташу булыр икән дип аптырый авыл картлары. Кадырҗан үзеннән бик тә канагать иде. Аның эшләре гөрләп бара. Сыер бузауламаган әле. Җилен башлаган инде. Алла буйырса, урак үсләрендә үзебезнең сөт катыкта булыр. Безнең өчен бик күзләренә яшь типкән малай лышык-лышык танавын тартып куйды. Кайгырма, абзый җаныкаем. Шулай итеп, әкренләп килербез әле. Үз башыбыз шул син бардагыча бер дә яңартып булмады. Инәки әтекәйнең дуплы тулыбын сатып булса да юнәтербез дип торган була. Колхоз будайны шәшеп бетте. Хәзер сулы шәшәләр. Шәшүчеләргә столовойда бар. Көненә 150 грамм ипидә бирәләр. Быел күзгә без дә байырбыз. Юнлы адәмнәр арасына керербез дигән өмет бар. Әле син белмисең, Сагыйҗан һәм Салихҗан абзыкайлар күрше җидегән авылына сарык көтәргә ялландылар. Колхозныкын да, халыкныкын да бергә көтәләр. Халыктан чират башына 4 кило он, 1 пут бәрәңге, шуларның яртысын хәзер үк бирә башларга тиешләр, яртысын яңа сөлгергәч. Ул гына дисеңме, чират башына 20 сум акча, 1 бидәрә сөт, аша үзебездән. Малай тәмле итеп иреннәрен ялап куйды. Колхозныкы карга басканчы 250 труд, ай сайын 9 кило он биреп торачаклар. Абзыкайларның үзләренә төшке умачлыкка суарга 1 кәҗә бирделәр. Аякларына уйыклык җында бирәчәкләр. Катык сөттә биреп торырбыз диделәр. Тик шунсы яман. Үзебезнең колхоз председателе Сайыскан Гали Рахман
Салихжан абзыкайны күтү күтәргә шит колхозга җибәрмәскә әйтә. Үзебезнең колхозга трудка эшләсен ди. Труд нәрсә? Коры таяк бит ул. Әтегеләр бәләкәй дип Салихҗанның үзенә генә көтүне бирмиләр. Сайыскан Гали Рахман инәкине балаларыңны алып кайт. Кайтмасаң, авылдан кудырып, гаиләгезне катыр затам дип ярты көн кәнсәләрдә ябып тотты. Монда ашка үтерер хәлем юк дигән инәки. Син ул Сайыскан Гали Рахманына берәр управа табалмассыңмы, абзыкай? Туганнарым хәерче көненә калып, нәселдә булмаган хәл, көтүгә ялланганлар дип хафаланма. Без куанып бетә алмыйбыз. Күпләр андый эшне таба алмыйлар. Сез эшләп ашыйсыз ди инәки. Дөрес индәме? Күпләр ашка каңгырып, урлашырга мәҗбүр була. Урлашу зирәдә күбәйде. Забихның әнисе Сара түти колхозның кләт идәнен брау белән браулап, 3 пут симәнә будайы агызганда тутылды. Бәләбәй үтермәсендә ширетәләр. Гаиләдә берсеннән берсе яшь 4 бала тума ятим калды. Әле колхоз бригадиры Әмир абзый, трактор бригадиры Гани абзый, Читават Әүдәгый абзыйларны андыйларның игешиге юк, ярты авылны кулга алдылар. Әмир абзый шәшүгә төшкән трактористларны кызганып, берәр пут иген үләшкән булган. Прокурорлар килделәр дә йорттан йортка упыска кирип, игеннең булганын булмаганын кырып сибиреп алдылар. Мине бай, ярый бабайларның былтыр күз бал сатып алган игеннәрендә конфискабат иттеләр. Безгә дә кирде упыс. Хит чакыр, хит акыр, безнеке такыр. Малайга бу җөмләдә ифрат ушады. Әмир, Гани абзыйлар әлегә кулдалар. Шулай абзыкай, без урлашып түгел, эшләп ашыйбыз. Әле инәки абзыкайлар белән таңнан торып җиргәнгә китте. Шират башыннан шул безгә тиешле азыкның биразын җыеп булмасмы дип. Үзебез дә тәк ятмыйбыз. Былтыргы арыш урынына түгелде арыш чыкты. Ташлыкка біраз арпа, калган урыннарга бәрәңге, берәр күләм кишер, чөгендер, суган утырттык. Үзеңнең ашау ичү, кием салым ничегрәксең? Тамагың тук, үстең бүтенме? Берлиндагы халыклар, балалар безнең шикелле ашка тилмермиме? Инде аларга Ходай күрсәтә күрмәсен мондый җафаларны. Бәрәңгеләрне халыктан җыеп ала алсак, мин аларга Хакимҗан бабай танау кадәр эре бәрәңгеләр җибәреп торыр идем. Менә мин сиңа әлеге хатта булса да нәкъ әнә шундый эре бәрәңге җибәрәм. Пүләвәй пучта малайларына авыз иттерерсең, яме? Малай үз табышына үзе куанып, күлеп җибәрде һәм кәгазенең бер читенә эре күзәнәкле зур бәрәңге сурәте төшерде. Кинәт касык астыннан нидер бөтереп алды. Татлы итеп суырды, аның үтереп ашыйсы килеп китте. Ручкасын куеп, бармакларын яздырды. Мич каршысына йөреп килеп, чуен чүлмәкне тартып чыгарды. Аны куш куллап күтәреп, авызына китереп терәде һәм кызарган күзләре белән чүлмәк иченә ук кебек кадалып, кызыл байрак кебек кып-кызыл чөгендер шулпасын чүмерә башлады. Эй сабый, и үзе дә ак кәгазь кебек чиста, сада, эчкерсез җан иясе. Киләсе сентябрь башында
шукланып біткән шабатада, бір қат штанда, иске куфайкада, тоқшайына китап дәфтәрләре астына булса, бір-ике күлдә тәгәрәтеп пешергән бәрәңге салып, яңгырда һәм буранда, карда һәм әче җилдә көн сайын 10 чакрым юл үтеп, күрше олы Кәркәле 7 еллык мәктәбенең 5нче сыйныфына гыйлем истәргә барачак Кадырҗан, әле үзенең нибары 120 йорттан торган туган кылтамагының 270 ятим баласының нибары берсе, җир шарындагы иң изелгән, иң каһәрләнгән, иң алданган халык баласы икәнлеген әлегә аңламый һәм аңлый да алмый иде. Кайчандыр шат бала-чага, көр күңелле ират, хатын-кыз, гармун тавышлары, җыр яңгырап, аппак балан, шумыр чәчкәләр эчендә йөзгән 120 йортның ни өчен, ни сәбәпле, нинди сәяси уен аркасында хәрабәләрдә ятуын, иясез, телсез, язмасыз калуын, шушы 120 ихатадан гына да 190 баһадирның сугышка алынып, нибары 40-ның гына, кайсының аяксыз, кайсының кулсыз, кайсының күзсез һәм гайрәтсез, ырлыксыз калып кайтып егылуына, шушы ихаталарда гына да алмадай 70 хатынның гомере буе тул яшәячәкләренә дөрес нәтиҗә ясамый һәм ясый да алмый иде Кадырҗан. Әйе, 6 абыйсын курбан итеп, 7нче Әхмәтҗан абзыкаена гына түгел, Пүләвәй пуштадагы барлык халыкларга, барлык сабыйларга авылдашы Хәкимҗан бабай танау кадәр ире бәрәңгеләр затырга хыялланган Кадырҗанның күрәселәре һәм аңлыйсылары кызганычка каршы алда, бик алда иде. Әле балигъ та булмаган малай актыгы кичә генә тук шәгесенә сарышкан майны, тирә юнендәге байлыкны, неон электрны, ялтыравыклы автоларны кая куярга белми тилергән, үзара талашып, бүтән җир шарын алданрак басып алырга җыенган бөек державаларның инде килеп шуның нәтиҗәсендә бүген хәрабәдә яткан Европаны Гитлер фашизмын җиңү байрагы астында яңадан үзгәләргә, бүлгәләргә, илләрне, милләтләрне душманлык сәясәте белән агулап, Европаны гына түгел, бүтән җир шарын кап урталай бүлеп, капма каршы лагерьларга куып кертергә җыенган кичәге җиңүче, азат итүчеләр, СССР, Америка Кушма Штатлары, Англия даирәләренә аның ни өчен, ни сәбәпле алыш-биреш, алып сатарлар, сәяси маклерлар майданына әверелгәнен белми һәм белә дә алмый иде. Социализмның бүтән дөньяда җиңүе өчен 6 газиз абзыкаен курбан иткән, кирәк икән, моның өчен үзенең җанын да фида кылырга әзер булган Кадырҗан туган кылтамак шөкрендә социализмның ни кадәр оҗмах икәнлеген бүтән дөнья күләмендә раслау өчен җиңүче илнең, СССРның миллионлаган Кадырҗаннары авызыннан үзеп, келәт идәннәренә кадәр сибереп, соңгы бөртек игеннең, соңгы бөртек бәрәңгенең, соңгы әшмуха чәйнең, соңгы шакмак шикәрнең һәм ит колбасаның социалистик система буларак оешырга тиешле Көнчыгыш Германия, Венгрия, Чехословакия, Румыния һәм башка илләргә эшелон озатылуын, бу байлык, бу ризыкларның бихисап ит колбаса каклаган казларның көнбатыш вокзалларының цех-гаузларында бушатылмыйча ни сәбәпле чиреп ятуларын, шул ук вакытта капитализмның социализмнан ни кадәр үстен икәнлеген кыйратылган Европага
дөнья алдында раслар өчен Америка Кушма Штатларының Европаны ни өчен азык-түлек белән дыңгычлап тутыруын, ниндидер Маршалл планнарын, нәтиҗәдә үз иленең, үз халкының, үз авылдашының талануын, хәерчелеккә, бүлгенлеккә төшүе, ачлыкка дучар ителү сәбәпләрен әлегә төшенми һәм төшенә дә алмый иде бу сабый. Түгелде иген башагыннан агуланып, кан кусып үлгән, гарип калган миллионнарның берсеңенә булган Кадырҗан өстәвенә авылның гына түгел, ватан кадәр ватанның үги милләте булган милләтнең ятиме иде. Бирелгән курбаннар, түгелгән каннарны ул шуңа күрә ватан хакына кылынган бөек бер илаһият, бөек бер зарурият, бөек бурыч касафаты дип кенә кабул итә һәм үз иглеге, үз ятимлеге аңа гади бер табигатән чынбарлык булып кына күренә иде. Алты бер туганын Европа майданнарында бер сәбәпсез, бер гаепсез суйлуларының нигезендә ул ялган, сәяси, иҗтимагый эстетик тәгълиматлар һәм кануннар ятуын һич кенә дә алдан искәртми һәм искәртә дә алмый иде сабый. Ватанында ватансыз милләтнең дә ятим баласы буларак, ул үз кавымының бу ялган ватанның иң яхшы урман кисүчесе, бетон салучысы, шуен кыючысы, урам себерүчесе, йөк тияүчесе, иң батыр сугышчысы, хәтта шуның аркасында иң беренче булып башлап кырылучысы, ачлыктан йотлыгучысы, иң алдан бетерелүчесе икәнен дә белә алмыйды шул сабый. Бу ялган ватанның тарихының да ялган, җиңүләренең дә ялган, җырларының да ялган, сүзенең, газетләренең, китабының, радиосының да ялган икәнлеген исламый да сабый. Моннан нәкъ бер генә ел элек йөзләгән милләт катнашкан икенче бөтен дөнья сугышында Рейхстаг түбәсенә беренче булып байрак кадаган каһарман Гази абзыйсы Заһитовның милләттәш кенә түгел, якташы, үз абзыкайлары кебек абзыкайы булып чыгачагын, бу сернең бөек җиңүгә 45 ел тулган көннәрдә генә ачылачагын һәм иң мөһиме, аңа дигән Советлар Союзы герое Алтын йолдызының Гази абзыкаена түгел, Маршал Жуков киңәше, генералиссимус Сталин күрсәтмәсе буенча Сталин милләттәше Грузин Кантарийга, Жуков милләттәше Егоровка биреләчәген, бу алдакның икенче бөтен дөнья сугышының иң бөек аферасы буларак тарихка керәчәген, шуңа өстәп, әле Кадырҗан хат язып утырган минуттан исәпләп, нәкъ 8 ел үткәч, туган авылында механизатор булып эшләгән өлкән сержант Гази абзыкайы Заһитовның шул ук Жуков Сталин әмре буенча Берия куллары белән юк ителәчәгенең мөмкин булуын күз алдына да китерә алмый иде шул сабый. Әле миш аралыгындагы эңгер зәңгәренә сеңеп, шуен чүлмәктән алсу кызыл шүгендер суын чүмергән сабый үз гаиләсендә бер каннан яратылган 10 баланың
ике кавымга бүленгәнлеген, 6 абзыкайының милләте ягыннан татар, 3 абзыкайының һәм үзенең милләте ягыннан башкорт булып язылуының мөмкинлеген башына да китерә алмый. Хаты брас сузылды, җәйлде булса кирәк. Кәгазе дә нақыслана бара иде. Хатының язылачак өлеше сыймый куюыннан шикләнеп, ул хәрефләрен кичерәйтә, юл араларын кыса төште. Абзыкайларның пенсиясын әле булса юллап ала алмыйбыз. Әллә ниткән похоронкалар, әллә ниткән документлар кирәк дип, инәкинең башын катыралар. Безгә бары тик Рәхимҗан абзыкайның гына пенсиясе килә. Мондый документларны син үзең безгә әтмәлләп җибәрә алмассыңмы? Инәки сорарга кушкан иде. Туган тумачалары күп кырылган гаилә кешеләрен әрмедән вакытыннан алдарак җибәрәләр диләр. Син тизрәк кайта алмыйсыңмы соң? Әтекәй шул Сабирҗан абзыйның үлем хәбәреннән соң һаман да зиһененә кайта алмый. Һаман саташа, һаман көне-төне җылый. Безнең аңа акылдан язган дип әйтергә телебез бармый. Авыл фиршылы аңа алмашынган дип тә справка бирми. Уфага алып барырга, тикшертергә куша. Барысы да бер инәки өстенә төшә. Күптән түгел бөтен авылга даһи Сталин төшкән җиңү медалын тараттылар. Инәкигә дә бирделәр. Әтекәйгә әлегә бирми торабыз дигәннәр. Сугышта бердән бер улы хәбәрсез югалган Сәгъди Мәзингә дә бирмәгәннәр. Аны колхозның ата бурлары, эт ялкаулары да алды. Хәзер шул медалны тагып, бөтен СССРны әйләнсәләр дә булады инәки. Хатымны шушында туктатып торам. Әтекәй нишли икән анда, карап кына керәм, яме? Әтекәйне көч хәл белән табып алып кайттым. Әле ишек алдындагы ак ташта үз-үзе белән сөйләшеп утыра. Мин аны чучка фирмасыннан эзләп таптым. Син белмисең дә бит әле. Сарыклары кырылып беткәч, безнең Култамакта чучка фирмасы оештырып маташалар. Шундагы тиристә сәнәге белән казына бу. Килмә улым, килмә. Сине дә аждаһа ашар, ди бу миңа. Нинди аждаһа дим мин? Бәй, күрмисеңмени? Менә ут ишеккә кирип китте бит, ди әтекәй. Шуның башын сәнәктән үткәзмичә өйгә кайтмыйм, ди. Тәүдә Силсәүиткә, аннан Уфага, аннан Мәскәүгә барып, аждаһаның башын Сталинның өстәленә салам, ди. Көлсәң көл, еласаң ела. Шулай көн тудыйса, каядыр чыгып китәргә генә чамалый. Күз колак кирәк. Син абзыкай, әтекәй өчен артык борчылма. Ходай Тәгалә язган язмыштыр, ди инәки. Фиршыл апа әйтә, Әхмәтҗан абзыегыз кайткач, менә күрегез дә торыгыз, әтекәегез дә үз акылына кайтачак, ди. Шатлыктан шулай була, ди. И Ходаем, шулай гына була күрсен иде. Кайт инде абзыкай, тизрәк кайт. Югыйсә безне монда Малайның язасы сүзе üzülде. Ул тавышын чыгармыйча үксеп елыйды. Түбә кыегында бала чыпчыклар тыйлып кына шыелдашып, туган телләрен өйрәнә. Тәрәзә тупсаларында тамчы гөлләр тамчылап чәчкә ата иде. Малай мич арасына кирип, бит алмасы буйлап ургылып аккан яшьләрен чүплән тастымалга сөртте. Кызарган күзләрен уа килеп урынына утырды. Кәгазьләр арасыннан
шамаха кара белән дугалык язылган тар кәгазь кисентесен эзләп табып, хатының соңгы өлешенә кереште. Инәки сиңа Сәгъди мәзиннән тыныч тормышта үзеңне бәла-казалардан саклый торган гомер дугасы яздырып алды. Мин аны сиңа хатка тыгып җибәрәм. Син аны теге сугышка алып киткән бүтүнең иченә салып тик, ярыймы? Инәки шулай кушты. Синең яшьтәгеләр кайта башлады. Шәмсүн абзый кайтты, Хәбириял абзый кайтты, Ниязгали абзый кайтты, Тимергали абзый кайтты. Син дә кайт инде. Малай яңадан үксеп җибәрүдән чак тыелып калды. Хәзер егетләр кайткач, кызлар да үннәреннән чыга башлады. Клубта көн сайын диярлек вечер. Бу сүзләрне язганда малай кояштай балкып, елмаеп җибәрде. Абзыкаем, менә сиңа истәлеккә алмалар җибәрәм. Кәгазенең сул кырыена Кадирҗан алмалар төшерде. Хатым бик тә озынга китте, ярый, син аны бер китап итеп укырсың. Бер-ике җыр белән хатымны төгәллим. Иртән турып тышка чыктым, бүрегем бәйләмичә. Виждансыз, ансыз табигать айырды жәлләмичә. Хатлар яздым, хатлар яздым, хатлар яздым тутырып. Хатым китте, үзем калдым язган җирдә утырып. Абзыкаем, хуш, сөйләгәндә безне дә куш. 22 май 1946 ел. Хат көтеп, энекәшең Кадирҗан. Сез Айдар Хәлимнең Берлинга хат дигән хикәясен тыңладыгыз. Әсәр Айрат Арслан укуында яңгырады. 2000 еллар башында әзерләнгән бу тапшырның режиссеры Госман Әхмәтҗан, тавыш операторы Гөлсинә Дәүләтшина, мөхәррире Рөстәм Акъегет.